Ул татар әдәбиятында тарихи жанрда әсәрләр язуны башлап җибәргән язучы. Аның кем икәнен аңлау өчен Итил су ака турыр, сызгыра торган уклар дигән әсәрләрен генә дә атау җитә. Сүзебез Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Нурихан Фаттах турында. Аның әсәрләрен укып шактый буын балалар үсте, иҗаты укучыларда тарихыбызга кызыксыну уятты. Күптән түгел Габдулла Тукай әдәби музейында язучының 95 еллыгын билгеләп үттеләр. Бүген Шәхесләр сәхифәсендә Нурихан Фаттахны искә алырбыз. Ябык кына, тәбәнәк буйлы, үзе сабыр һәм тыйнак. Әмма иҗатында гаҗәеп кыю була. Аның әсәрләре саллы, тирән эчтәлекле. Нурихан Фаттах үз фикереннән тайпылмый торган шәхес. Үз вакытында партиягә дә керми ул. Bir kimge uysunmadı, özünün yolu bilen bardı, doğru buldu, lebbey bulmadı, mine o şahıs. Anın gözleri gibi gözler, bir iki kişi gene bilem. Mine o sana karasa, senin üteli karı. O tarihini de şulay karagan. Нурихан Садрилмән улы Фаттахов 1928 елның 25 октябрендә Башкортстанның Яңавыл төбәгендәге Күчтәвыл дигән кечкенә генә татар авылында колхозчы гаиләсендә туа. Мәктәптә укыганда ук яза башлый. Бүген иртән генә мин октары бутырдым. Нурихан Фаттахның мәктәптә укыган вакытта ул журнал чыгарган, ул дибендә алар журнал чыгарганнар. Ул теге калын общий тетрадь кебек дәфтәрендә ул шунда рәсемнәр белән поэмалар язган, үзенчә бик узын поэма, шигырьләр. Аның рәсем ясарга яратуы һәм тормышын шуның белән бәйлисе килүе дә мәгълүм. Шулай да мәктәптән соң Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә. Аннан Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты редакциясендә мөхәррир. Татарстанның Чистай шәһәрендә Сталин байрагы дигән өлкә газетасы редакциясендә тәрҗемәче булып эшли. 1953 елда Кабат Казанга кайтып, инде тулысынча җиң сызганып язучылык хезмәтенә күчә. 53 елдан башлап бер көндә Казан эшендә эшләгән, Казан кәнәфинә утырып штан шыматкан кызга түгел. Аның бүтән гомере 25-тән 75-кә кадәр 50 ел тоташтан аның гомере тәкъәт әдәби иҗат эшенә багышланган. Иң беренче әсәре бәхәс кузгатты. Сезнең Шәнишек дигән романы университет студентлары турында иде. Бүтән кеше шаккатты инде аны. Хәтта без театр училищесында укыган вакытта аның ул романы инсценировать итеп куйган идек, Ерика Сакаева баш ролен уйнаган иде заманында. Аннан соң инде аның шул кузгатканы Идел суга торыр. Сызгыра торган уклары инде ул тарихи әсәрләр, ул шау-шу кузгатты. Бәхәс кузгатты. Ул ипләп кенә яклыйдыр үзен. Кычкырып якламыйдыр ю. Татар белән болгар безнең бабалар фәләнме дип һаман бәхәсләшәбез, талашабыз, ызгышабыз. Шушы безнең татарларның, татар бабаларыбызның элек Азиядә яшәгәнлеген һәм монда күчеп килгәнлеген беренче башлап, галимнәр түгел, Нурихан Фаттах башлады. 2000 ел элек булган вакыйгаларга багышлап сызгыра торган укларны язды. Болгар дәүләтенең 850 еллыгын үткәргән конференцияләрдә генә кычкыра башладылар. Безнең бабаларыбыз болгар гына түгел, безнең бабаларыбыз татар да дип. Бит Нурихан абый алар белән бәхәсләшеп тә тормады. Язды да чыгарды. Итил суы ака туру романы татар тарихы турындагы фәнни материалны әдәби әйләнешкә керткән беренче роман. Нурихан Фаттах истәлекләрендә бу хакта булай искә ала. Романны мин тәрәзәләрне ябып, караңгы бүлмәдә эшләдем. Романны язганы беркем белергә тиеш түгел иде. Чөнки аның басылуы шик астында булыр иде. Сызгыра торган укларны роман язып бетергәннән соң, ул аны 1 ел, бер куяда бастырырга бирми. Чөнки анда кергән тарихи материал бүгенге көндә дә әле тиешенчә фәнни дәрәҗәдә өйрәнелеп бетмәгән. Алар беренче чиратта фәнни текстлар. Безнең тарихны бозып күрсәткәннәр гомергә, алдап күрсәткәннәр. Нигездә шул тарихны юкка чыгару, халыкның телен, тарихын танымауга алып барган. Менә мин тел фактларын шул бергә туплап инде, моның дәстүрлеген күрсәтәм.
Заманында Нурихан Фәттахның әсәрләрен бастырмыйлар, иҗатына аяк чалалар. Бу аның 50 яшьлек юбилее көненнән башлана. Бәйрәмдә язучының милләт өчен борчылып, сәхнәдән әйткән сүзләре күпләрне шаккатырган. Шыгрым тулы зал, ул безнең киләчәгебезне сөйләп бирде. Милләтләрне кысачаклар. Ул вакытта самодурлар заманы. Менә залда, сәхнәдән торып шушы сүзне әйтә алырга кирәк бит. Ул милләтнең каһарманы булып санала иде. Ул бит баш бирмәде. Ул хөкүмәт йортында яшәмәде. Үзе салып кергән йортта яшәде. Чөнки хөкүмәттән йорт бирсәләр, аны кысачаклар. Аны соңыннан хәтта КГБ чакырганнар икән. Алар миңа әйтмәде ул. Мин аны каян белдем? Аны инде журналда басып чыгардылар. Ул үлгәч. Аны обкомга чакырганнар, аны төзәтергә кушканнар. КГБ обком секретарынан иткән обком секретары һәр вакытта трибунадан хурлый торган булган. Ул бездә үзенең кыюлыгы белән шаккаттыра иде. Чөнки ул съездларда хөкүмәткә каршы сүз сөйләгән яки шушы татар тарихын яклап бүтән галимнәр дә әйтергә кыймаган сүзне әйтә икән, безнең өчен гаҗәп бит инде. Ул сөйләп бетергәч, аңа ияреп чыга идек тә, әле һаман теге съезд барган бинаның берәр пишмагында, анда вестибюльдә фәлән, аны тагын сораштыра идек. Аның белән сөйләшү рәхәт иде, чөнки анда бит байлык, әдәби байлык, тарихи байлык шексез. Моңарчы сез илектә яшәдегез. Аның әсәрләрен күп кенә театрларда куйды. Сызгыра торган уклар романы өчен Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе белән бүләкләнә. 5 роман, 3 драма әсәре, 3 повесть авторы ул. Ул бик режим белән яшәде. Иртәнге 8-дән 11-гә хәтле 3 сәгать эшли. Аннан соң китаплар укый, музыка тыңлый, кибетләргә барып кайта, йөреп кайта, редакцияларга барып кайтырга мөмкин. Һәм кичке 6-дан сәгать 9-га хәтле кабинетыннан чыкмый. Руфина ханым Нурихан Фәттахның истәлеген кадерләп саклый, хезмәтләрен барлый. Алар икесе дә Башкортстанның Яңавыл районыннан. Мин шул укытучыларда укыдым. Нурихан укыган укытучыларда. Бер үк мәктәптә. Ләкин ул миннән бераз зуррак, битнелекләнрәк. Ул мәктәпне бетереп чыкканда мин 1-нче класска кергән булганмын. Руфина ханым медицина институтының 3-нче курсында булганда Нурихан Фәттахка кияүгә чыга. 43 ел яшәп калалар. Картәтә без аны картәтә без инде ул һәр вакытта да эштә иде. Теге ашарга пешергәндә, ашатканда безгә вакыт бүлеп бирәдер күпмедер вакыт. Һәм инде эштән бүленгән вакытларда ул теге йорт кура тирәсендә, бакча тирәсендә йөридер. Һәм без аның белән нәндидер шул балта тотарга, чүкеч тотарга, самавыр ягарга, утын ярырга, шундый нәрсәләргә өйрәндек. Һәм инде әлбәттә татар телендә сөйләшү безнең өйдә приоритет иде. Оныгы Зөләйха Камалова да иҗат дөньясында кайный. Бабасы Олпат язучы Нурихан Фәттахның эшен дәвам итәргә тели ул. Аның иҗатын узарак дәвам хәтердә калсын өчен, күбрәк кешегә танылсын өчен үземнең өлешемне кертергә теләр идем. Ул хәзерге яшьләр өчен адаптировать итәргәдер күпме дәрәҗәдә аның телен. Һәм хәзерге яшьләр мәсәлән, алар китап укуга караганда видеоконтент белән эшлиләр, фильмнар, видеолар карыйлар, комикслар укыйлар, рәсемле сүрәтләр, кыска текстлар укыйлар. Һәм бәлки аны шундый форматка да күчереп карагадыр. Һичшиксез, студентлар белән без Нурихан Фәттах иҗатын ел сайын өйрәнәбез. Сыгыра торган укларының күләме 8-дәдер, 700 биткә якын роман ул, калын роман. Ләкин ул романны студентлар өстәл китабы итеп укыйлар дисәм, һичшиксез менә минем монда утыра торган студентларым алдарга ирек бирмәс. Шүдәрләр, кызлар, сугыш вакыты бит. Татар әдәбиятын, мәдәниятен, театрны һәм инде бигрәк тә татар тарихын Нурихан Фәттах исеменнән башка күз алдына да китереп булмый. Аның әсәрләре хәзер кино сәнгатенә дә үтеп керде. Быел язучының 44-нең май айында әсәре буенча фильм төшерделәр. Ул 2024 елда экраннарга чыгарга тиеш. Мин инде хәзер үземне күпмедер дәрәҗәдә Нурихан Фәттахның иҗаты өчен җаваплылык сизәм үземдә. Аны кешеләргә күрсәтү, аны ишеттерү менә хәзер без җыйнабыз Казанның 155-нче гимназиясенә аның исемен бирергә, шунда музейын булдырырга, музейга экспонатлар да бөтенесе бар. Һәм бу кичәне дә без шушы кинода катнашкан артистлар Риза Саляхова, Риза Төхвәтуллина, Муса Камалов, Альбина Гайзуллина шулай бергәләп җыелып үткәрдек шушыны. Бу безнең яшьләрнең, энтузиаст кешеләрнең бер үзенә күрә иде безнең бер хезмәтебез. Соңгы минутына хәтле аның кулына ручка төшмәде. Иң озаккы көнне генә мен әйткәч, син нәрсә бүген утырмыйсыңмы өстәл янына дигәч, бүген булмыйрак әле дип барып ятты һәм шул көнне ул инде китеп барды.
Ул дөресен әйткәндә миңа ничек яшәргә, ничек үләргә өйрәтеп китте. Бер жан, бер тән булып, киләчәктә дә 100 еллык юбилейны үткәрергә насыйп булсын безгә. Шагыйрь әйтмешли, сез исән булсагыз, мин дә исән булырмын. Милләт исән булса, шәхесләребез дә онытылмас. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан.